Fiksiler kışkına varsa da anlamı kıyın Alarını durmuşun Kimlersin ul fiksiler Eydeli sır bulsun Kimlersin ul fiksiler Eydeli sır bulsun Kimlersin ul fiksiler Eydeli sır bulsun Детальләр тупланмасы. Димыч, нишләп караңгыда утырасың? Шулай яхшырак күренә. Карагыз. Шундый матур кирмән. Әкияттәге шикелле. Юк, ул конструктордан. Мин аны үзем җыйдым. Шәт! Әйдәгез, рыцарь булып уйныйбыз. Һәм явыз аждаһа. Шибәркәй патша кызын шушы кирмәнгә ябып куйышы. Мин патша кызы булам. Ха! Опа! Ха! Ха! Ох! Ха! Мине аждаһадан коткаручы кайда соң? Мин монда. Симка, мин сине коткарам. Син Нолик бер дә рыцарьга охшамагансың. Коралың да, киемең дә юк. Корал? Хәзер булыр. Конструктор бер төрле кичкенә детальләрдән торган тупланма. Аннан төрле әйберләр җыеп була. Булай итеп җыйсаң йорт чыга. Булай машина, булай галәм кораба. Металлдан ясалган детальләрне шырып белән беркетеп куялар. Пластик детальләр бер-берсенә шартлатып беркетелә. Кайбер конструкторларда детальләрне ябыштырып куялар. Әле тагын магнитлы конструкторлар да бар. Ике деталь бер-берсенә үзе эләгеп тоташа. Мин киләм, аждаһа! Коткарыгыз! Ярдәм итегез! Кайдасың син, минем коткаручым? Кирмән, кайдасың? Планетаны роботлар яулап алды. Кирмәнне җимерделәр. Мине урлап алып киттеләр. Син һаман да патша кызымы? Әлбәттә. Коткар инде мине тизрәк. Ярый? Нәрсә бу? Бу бит магнитлы конструктор. Ә синең киемең тимердән. Шуңа күрә ябышып калдың да. Димыч, алай дөрес түгел. Ычкындыр мине. Ярый. Коткарыгыз, ярдәм итегез. Сабыр ит. Мин хәзер киемне генә алмаштырам. Монысы нәрсә тагын? Явыз тылсымчы мине сихерле шарга ябып куйды. Хәзер кыю рыцарь гына. Мин рыцарь булдым бит инде. Яңадан буласың инде. Ярый, ләкин соңгы тапкыр бер нәрсәне дә үзгәртмәгез. Симка, хәзер киләм. Качарга уйлама. Ах, менә инде. Мескен патша кызым бөтенесе ташлады. Ах! Симка минем апам, ылы апам. Шуңа мине өйрәтергә ярата. Ләкин мин бер дә үпкәләмим, чөнки ул бик акыллы һәм зирәк. Техниканы да бөтенесеннән яхшырак белә. Аның белән һәр вакыт кызык. Мәктәптә Симка бишегәңне укый. Аны бөтен сыйныфыбыз ярата. Верта белән генә алар килешеп бетми. Фаер аркасында. Үзегез аңлыйсыз инде. Кайвакыт Симка артык дөрес булып кылана. Бу ярамый, булай бит түгел. Ә берәр кызык сәяхәт булырга торса, ул ялт итеп килеп чыга. Симка кыюдай җитезде. Ул утка да, суга да керергә беренче сафта. Кыскасы, минем апам шәп. Ләкин сез аңа бу турыда әйтә күрмәгез. Масаеп китүе бар. Миңа монда озак утырырга мәле. Эй, берәрсе бармы? Эй! Эй! Эй!
Кусачка, бир әле монда. Кит моннан. Сезне 1 минутка да калдырырга ярамый. Сез исәнме? Фух, исән бугай. Нолик мине әле генә шуннан да коткарды. Шып-шын рыцарь кебек. Әйтерсең дә инде. Әйе, син моңа лаек. Барлык кызларны явыз кусачкалардан якларга ант итәм. Тут. Батыр Фикси, мин сине чын рыцарь дип игълан итәм. Ура! Тидиш! Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле